бу китапны чыгаруның нинди әһәмияте бар? Аның әлбәттә күп китаплары басылды, революция хәтле дә, соңгы вакытта да, безнең институтта да аның турында материал җыелып, тупланып басылган иде. Ләкин бу бит инде менә тулы, теге полный собрание дигән, бөтен аның хезмәтләрен бергә туплап, теге берсен дә төшереп калдырмыйча, әле кайбер мәкаләләр язылып бетмәгән, аны да кертеп, бөтенсен тулысынча бастыра башладык. Исмәгыйль Гаспраларның мирасы ни кадәр сакланган? Кайдан җыелган, аның юкка чыкканда югалган әсәрләре дә бардыр бит. Кайдан эзлисез аны? Андый бер-ике генә. Калганы бөтенсе таныш, ул бит зур шәхес иде. Революция хәтле басылган, үз газетасы булган, беренче әле төрки дөньяда менә шундый газет тәрҗемән дигән. Шуңар ул күп нәрсәне шунда бастырды. Булай артык әллә ни авыр түгел җыюы. Менә инде аңар комментарий биреп, менә шундый фәнни басма булсын дип, ансы инде тырышлык кирәк. Исмәгыйль Гаспралы вакытында төрле төрки халыкларны берләштерергә тырышкан һәм без барыбыз да бер төрки телдә аңлашырга, язышырга тиешбез дигән фикердә булган. Бу фикер бүгенге көндә актуальмы һәм бу мөһимме, аны тормышка ашыру мөмкинме? Авыр булса да мөмкин. Әлбәттә, менә ул инде үз вакытында әйткән иде бит, бер тел, бер дин, бер халык дип, Шуңар аны без әкренләп кайтара башласак, файдалы булыр иде. Соңгы елларда, менә совет чорында бик күп безнең галимләр, диалектологлар дип атала инде, бик шөгыльләнә башладылар менә үзенчәлек эзләп, һәрбер телдә, һәрбер анда сөйләмдә инде һәрбер аваз, яңа аваз тапсалар, Актаныш якларында менә бу инде яңа диалект дип, гел шуның белән шөгыльләнделәр. Менә уртак нәрсә безне берләштерә төрки халыкларны, аларны эзләмәделәр. Бу инде сәясәт булды, Столыпиннан башланган. Кызганычка каршы бүген дә ул менә ишетелә. Мин, мәсәлән, Кырымда булган бер ханым, ул инде шул филолог, лингвист, миңа ябышты. Безнең бүтән тел Казанныкыннан айрыла. Менә анда мин әйтәм, нинди андый сүзләр бар теге, мин белмәгән. Менә чок дигән сүз бар ди, мин әйтәм, нәрсәсе аның аңлашылмый, теге әз генә өйрәнсәң, ишетсәң, аны авыр түгел, ул тагы нәрсәдер эзли башлады. Мин аңар әйтәм, менә карагыз, сез Кырым татар телендә сөйлисез, мин Казан сөйләмендә, Без бер-беребезне аңлыйбыз, тагы ни кирәк? Бу китап язылуы дәвам итәчәк. Кырым татарларының тарихы һәм Кырымдагы тарих тагын нәрсәләр өйрәнеләчәк? Сезнең планда нинди эшләр тора? Теләк безнең иң зур теләк Кырым татарларының тарихын язырга. Әлбәттә, берничә хезмәт бар андый, ләкин ул теге академия исеменнән чыкмаган, шуңар ул авторский, аңар теге ышаныч та шуның хәтлек. Кырымда да татар авыллары бик күп, аларны өйрәнүчеләр бармы, андый кешеләрне барлау эше куелганмы, җәелдерелгәнме һәм бу булачакмы? Без өметләнәбез, ләкин анда тарих авыррак булды бит. Алар үз авылларын ташлап, Үзбәкстанда яшәделәр, аннан кире кайттылар. Монда күп нәрсә тора. Кырым татарлары бит әле менә күчеп кенә аякка баса, йортлар сала башлады, балаларны укыта. Әле аларга фән дигән нәрсә ерак теге хыял гына иде. Менә хәзер яңа буын университетлар бетереп, менә алар инде хәзер фән белән шөгыльләнә башлады. Теге буыннан инде аны сырап булмыйдыр, алар бит яшәеш турында уйланып, хәзер инде бизнеска да кирип киттеләр. Анда байлары да күренә. Шуңар хәзер әз генә тынычланып теге митингтан күчтеләр инде менә мондый көндәлек эшкә. Тарих күзлегеннән караганда Кырымда эш анда бөтен безгә җитәчәк.